Флюра Саитовна дип беләләр аны. Ул укыткан укучылар бүген инде үзләре оныклар сөя. Флюра Кашапова озак еллар иске мәктәптә химия һәм биология фәннәрен укыта. Төп мөслимлеге булмаса да, җирлегебездә әллә кайчаннан үз кеше ул. 9 май җиңү бәйрәме көне уңаеннан без Флюра Саитовнаны бәйрәм белән котларга килдек. Арабызда шундый кешеләр булуы белән без бик горурланабыз. Балаларны алар үрнәгендә тәрбиялибез. Ул безнең хөрмәткә лаек укытучыбыз. Флюра апаның хәтере бүген дә кызлар сокланырлык. Берничә ел элек булган вакыйгаларның нечкәлекләрен төгәл белә. Шүрәлене дә бер тында сөйләп чыкты. 100 яшын куучы әбекәйдә булса да булыр икән хәтер. Әби дип әйтергә тел дә әйләнмәй. Югыйсә язмыш аны башыннан гына сыйпап тормаган. Сугыш башланганда миңа 11 яшь иде. Ул җырларның авырлыгын бик күп сөйләделәр, бик күп яздылар, инде бик күп булды, аның сүзе бик күп булды. Мин инде хәзер эстәп тормыйм. Мин дә шулык авыр тормышта үскән бала. Флюра апа бүген ул авырат белән килене Дилбәр тәрбиясендә гомер кичерә. Озак яшәүнең сире дөрес тормыш рәвеше алып баруда ди ул. 93 яшы белән бара. Шундый матур, үзе акылга аяк. Bütün әйберне хәтерли, bütün оныкларын туган көннәрен белә, бөтенебезнең кайсан нинди нәрсә белән шөгыльләнгәнебезне бөтенесен белеп тора. Бер кешене бутамый. Хәтере дә әйбәт, үзе дә бик әйбәт, тәрбиядә бик әйбәт, тәрбиядә яшәгәчтән шундый матур тормыш кичерә. Инде исән булсын. Мәксүт Латыйповка сугыш башланганда 11 яшь була, бик барасым килсә дә сугышка бару өчен яшем тулмаган иде ди Мәксүт абый. 1945 елның көзендә ул Серга заводында токар булып эшли. Хәрби хезмәте аның 5 елга сузыла. Баренцева диңгезен аркылыга буйга кичкән райондашыбыз яшьлек елларын бүген дә сагынып искә ала. Яшь чак бик авыр елларга туры килде. Сугыш еллары. Сугыш елларында укуның да рәте булмады, колхозга эшкә бара торган егетне ат җигеп тырмалап, сабан сырып, башка шундый колхоз эшләп йөрдек. Уку ул вакытта сентябрьдә түгел, октябрь, ноябрьләрдә генә башлана торган иде. Nimeti самое иңебет әти, ешарында деп әйтсәм, ялгаламын, алдашмын. Аңа бик зур рәхмәт, ул безне аяққа бастырды, кішетті, 3 бала үстеріп, менә хәзерге көндә дә без аның белән матур гына яшәп ятабыз. Аңа бүгенге көндә инде 93 яшь. Бик матур яшибез. Яшьләргә, безнең шикелле яшьләргә туры килгән bütün авырлыкларны benim үземә дә кичерергә туры килде инде аларны. Ачлык, ялангачлык, кием юк, киергә юк, чабата менә мыеклы чабата дип башлаган мин аны. Мыеклы чабата булганда ул щетки аяк киеме санала. Ул бит оператлашында тузай яшь кешегә балашага. Укучылар Мәксүт абыйга матур җырларын, шигырьләрен бүләк итте. Бер гасырлык гомерен куып баручы Мәксүт ага укучылар белән бик күңелле итеп вакыт үткәрде. Дней военных грозная мелодия, радость или горькая нужда. Все проходит, остается Родина, то, что не изменит никогда. Гимназияның 9-нчы сыйныф укучылары класс җитәкчеләре Илмира Тимергалиева белән тыл ветераны Рәйсә Гобайдуллинаны котлап кайтты. Biz Рәйсә апаны котларга килдек. Безнең өчен ул инде бик тә горурлык. Мөслимебездә шундый олы дәрәҗәле кешеләр булу белән һәм без аңа саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Рәйсә апа улы Илдар белән килене Сирина тәрбиясендә яши. Әниле, кызлы булып яшәүче килемле кайнана, дус һәм тату булып инде 35 ел бергә гомер кичерә. Biz әнигә бик рәхмәтле. Biz аңа 32 ел гомер итәбез хәзер. Ул безгә терәк, biz аңа озын гомер телибез әле. Әнигә безнең 92 яшь бүген көндә тула. Тиздән biz аңа тагында шундый матур тормышта яшәүбезне теләп калабыз. Саулык, сәламәтлек телибез biz аңа. 5 бала калдык хәткәйдән. Сыер бары инде. Ул вакытта әнкәй исән инде. Әнкәй буламны ындраковать итте. Икмәккә, искавал колхозына. Шуннан инде отна сайын, шуннан сайын барып, онап кайтадыр иге.
колхоз председателіне кіріп. Рейса апаға 91 яш. Әтисін соғышқа ұзатып қалғанда қызамық ауруын электірген 10 яшлық қыз қадірлі кішісі біле сау болашуны бүгінгідей қатырли. Әткей кетті 41 елінің соғышқа мен ұрын үстінде қалдым қызамық білен шилеп. Көздерім көрбедір ие. Әткеге бәхил бол, исәні мен қойтып бірғай асын деп әйттім. Қадам дейді, әбей әйтті. Нешік білдің бұл сөздерін дейді. Әтисе қойтасына ихластан ышана Рейса. Бір қошық он үшін әнесі біле ұтауға әз үйірмей ол. Бүгін өз аяқлары біле үйрінің сірін қарекетте болуда көре Рейса апа. Мен 19 жыл ғасырақта агент болып ішледім. Неден жабылтан шыққашсын. 19 жыл бір күн жол етмедім. Мен бір машинаға отырып бармадым. Неге 9 жылға барадырым, неге 60-қа барадырым. Жеу, бір машинаға отырып жүрмедім 19 жыл. Ол шағында машинасы да бек стирагейінданың. Гүлсина Шайхуллинаға 84 яш. Соғыш кетірген мехнатларыны бүгінде көз яштерсіз гіне иске олмай ул. Ике беренге ошап мектепке бара идік. Біз ошамаған, бір гіне үләнде қалмағандыр. Бүгін рәхәт тұрмышта яшайбыз де Гүлсина апа. 7 класс бітірдім. Күбәк нейінде, мектебінде. Ошарға болмады. İki berengi bile otarga barıp жүрдік, mekteple оқырға. Oşlak müçet ettiğinde bir үлende kalmadı. Ülenlerini көп açadık, şunun bile desek var yaşay тұрған bizdir indi. 19 yaşımda enkeyinin ofisinin malayı koydu. Şilabeden. Şuna yarıp çıkıp gittim. Epiler bulmağaç, üçka bulmağaç. Құтышмасам жақсы киім кимейім мекен деп. Гүлсина апа қызы Флюре тәрбиесінде яши. Яшілігі оның Шилебеде темір юл салуда узған. Юнлі үсбаш киім өнәтем деп бик көп яшьләр кебек ерақларға юл тұтқан Гүлсина апа 7 ел орын үстіне қолған тұрмыш иптәшінде тәрбиелеп соңғы юлға зота. Оқтаныш жігітін ұшыраттым да, мұндыр жәшкәй олда оқтанышны татар баласы болғаштан шығып кеттім енді. Қушалдық. 56 елда қушалдым. Babayım soğuşun baletiye, oyağı raneniye, 7 yıl koradım canı kayım. Ne söyleşilmedi, ne tili bulmadı, ne oyağı bulmadı, ne kulu bulmadı. Балалар белән, гимназия укучылары белән, тыл ветераннарын котларга килдек. Бүгенге тыныч тормышта без бик рәхәт яшибез. Балаларыбызга, барлык әтиәннәргә, барлык мөселманнарга исән сау, сәламәт булып, куанып, сөенеп, шушы тыныч тормышта яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, сугышларны күрсәтмәсен, булганнарын туктатсын иде. Гүлсина апаны гимназия укучылары якынлашып килүче бәйрәмдә тәбрик итеп матур шигырьләр сөйләде. Гүлсина апаның истәлекләрен тыңлады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.